Корылтайдан нәрсәләр өмет итәсез? Өметсез шайтан ди. Яхшыга өмет итәбез. Менә әле безнең союзның эше башка союзларга караганда хөрти түгел, чөнки чувашларның өч союз бүлгәләнеп беттеләр. Урысларның бер, әллә биш, биш союз димә, ә бездә бер. Менә бу берлек дигән сүз бу. Татарлар дус яшәми, татарлар үзара дус түгел дигәнгә каршы бер сүз бу. Татарлар әле Аллага шөкер берлектә яши, без берлектә. Менә шушы берлекне сакларга кирәк, йортын сакларга кирәк. Аннан соң яхшы җитәкче сайларга кирәк бүген. Ул үзе турында гына кайгыртырга тиеш түгел, үз мәнфәгатьләрен генә. Ул хөкүмәт даирәләренә атнага бер, айга бер һәр язучының мәнфәгатен яклап керергә тиеш. Кемгә нәрсә кирәк, кемгә нәрсә кирәк, кемнең пенсиясе аз, кемнең фатиры юк. Менә шул вакытта Шуңа ни, менә кайбер кешеләр, кайбер җитәкчеләр Тукай бүләге алыр өчен керәләр дигән сорау. Тукай бүләген алар да чыгып китәләр дә бер нәрсә эшләмичә. Кайберәүләр. Шуңа күрә Тукай бүләге кешене сайларга кирәк. Халыкның үз булсын. Ул, ул өмет итмәсен улай бер.